Республикабызда түрлі милли проектлар, бәйгелер уңышлы гына гамәлгә ашырылып килә. Шулар арасында хәрәкәттә бәрәкәт проекты, үз телем, саумы Казан дигәннәре зур кызыксыну уята. Милли проектлар турында тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә Казан башкарма комитеты тел культурасы өлкәсендә милли сәясәтне гамәлгә ашыру бүлеге җитәкчесе Айсылу Лерон таныштыра. Хәерле иртә, Айсылу. Хәерле иртә. Бу соңгы елларда Казанда чынлап та шундый яхшы, нәтиҗәле, кызыклы проектлар тормышка ашырыла. Менә бу татар теленең кулланылышын үстерү, арттыру буенча. Быелгы җәйге сезонда нинди проектлар стартылды? Быелда безнең җәй милли проектларга шактый бай булачак. Казанлылар, башкалабыз кунаклар инде әзер торсыннар, планлаштырсыннар безнең әлеге проектларда катнашырга. Шушындый проектларның берсе хәрәкәттә бәрәкәт инде старт алды. Ул атна сайын пәнҗешәмбе кичендә сәгать 6-да Камал театры янындагы Кобан күле буенда үткәрелә. Безнең әлеге бию дәресләре быелгы проектның үзенчәлеге дә шунда. Без тулысы белән менә шушы дәресләребезне татар бию төрләренә, аларны өйрәнүгә багышлыйбыз һәм барлык казанлыларны әйтүебезчә, һәм инде башкалабыз кунакларын да шушы бию дәресләрендә көтеп калабыз. Рәхәтләнеп татарча биергә өйрәнәбез җәй дәвамында һәм инде җәй азагында бездән дә оста биючеләр булмасмыгай дип уйлыйм инде мин. Бу шулай интерактивлар белән, аралашу белән, төрле коллективларның чыгышлары белән дә үрле бара торган шундый бик матур чара, хәрәкәттә бәрәкәт, хәрәкәтләнәбез, сәламәт булабыз һәм инде шушы матур кичләрне, җәйге кичләрне бергәләп уздырабыз. Менә бу пәнҗешәмбе кичләрендә була торган шушындый матур проектыбыз безнең инде бара. Анда менә килүчеләр һаман бер кешеләрме ул? Яңа кешеләр. Бар тугры, проектка тугры тамашачылар дип әйтим, катнашучылар, биючеләр дип атасак та була торгандыр инде хәзер. Шушындый безнең инде беренче старт алган көнне үк ишетүгә, белүгә килделәр. Безнең инде узган елда актив катнашкан казанлыларыбыз һәм мондай тугры катнашучылар тагы да артыр дигән үмиттә калабыз. Тагын нинди проектлар әле ул? Безнең менә шушылай ук җәй дәвамында тагын 4 бик кызыклы чараны үз эченә алган Древо жизни, татарча без аны бай тирәк дибез инде, мәдәни агарту проекты узачак. Ул шулай ук локациясын үзгәртте. Былтыр ул Ширеккүлдә узган булса, быел без Горький паркында очрашабыз һәм инде беренче очрашу безнең 5 июль көнне башкорт мәдәниятенә багышланачак. Очрашабыз һәм башкорт мәдәниятенә дигәч монда инде аның музыкасы да, җырлары да, биюләре дә, уен кораллары да, милли костюмнары да, һәммәсе белән танышу, өйрәнү, остаханәләр булачак әлбәттә. Кичке сәгать 6-да була ул 5 июль көнне барлык казанлыларны әлбәттә көтеп калабыз. Бу бит әле милли мәдәниятлар елына да шундый аваздар чара. Монда бу безнең әле беренче чара гына 5 июль. Әле тагын шулай ук алда 3 чара булачак. Анонслап торачакбыз, күзәтеп барсыннар. Монда безнең рус мәдәниятенә, татар мәдәниятенә дә һәм инде йомгаклау чарасы буларак шушы проект кысаларында нинди халыкларга без багышлаган идек, менә 7 халык, аларга багышлап бер йомгаклау әле шундый чарасы да узачак, анысы августта. Монда инде Удмурт мәдәнияте дә, Чуваш, Мари, Мордвалар да килеп кушылачак. Ниндидер конкурслар да бар бит әле. Безнең мэринең шундый кызыклыгына бәйгеләре бар. Шуларның берсе татар теленең үсешенә һәм мәдәниятенә багышланган проектлар конкурсы. Ул үз телем дип атала. Идеяларын тормышка ашыру мөмкинлеге бирелә монда. Нинди идеялар? Менә шушы татар телен өйрәнүгә нинди кызыклы алымнар, заманча алымнар, яшьләрне ничек кызыксындырып була. Монда төрле проектлар булырга мөмкин, IT юнәлештә, мәдәни юнәлештә, бер көнлек вакыйгада булырга мөмкин ул. Менә уйлыйлар, bütün мәгълүмат безнең үз телем.ру сайтында язылган һәм гаризаларны да нәкъ менә шул сайттан 9 июльгә хәтле җибәреп өлгерергә кирәк. Һәм инде ел азагына хәтле безнең җиңүчеләр бу проектларны тормышка ашырачак. Проектларны тормышка ашыру өчен финанс ярдәм күрсәтәчәк, чөнки гомуми приз фонды әлеге безнең бәйгенең 2 миллион сум. Барлык менә балаларны, укучыларны, яшьләрне өндибез, чакырабыз, катнашсыннар, бик шәп мөмкинлек менә проектларны тормышка ашырырга. Айсылу, сиңа бик зур рәхмәт. Менә шулай кызыклы, нәтиҗәле проектлар киләчәктә дә булсын, алар безнең милләтебезгә хезмәт итсеннәр. Амин, шулай булсын, бик зур рәхмәт.